Чтобы над нашей головой бомбежек не было. И вам совсем не жалко? Нет. Bu sabılar балалар мәйданчыгы ясар өчен әти-әниләре белән ел ярым акча җыйган. Иң кечкенәсенә 3, олысына 9 яшь. Хәрбиләргә машина кирәклеген белгәч, акчаны УАЗ алырга тотарга карар кылалар. Услышали вечером разговор, то, что солдатам нужна машина. Мы предложили маме и папе купить эту машину на наши деньги. Нет, для солдат ничего не жалко, чтобы только защитили нашу родину. Балаларның әти-әниләре Благо дип аталган волонтерлар төркемендә эшли. Элек тә гаиләләре белән гуманитар йөк җыйганнар. Посылкаларга окоп шәмнәре, рәсемнәр ясап тутыралар. УАЗ машинасында бергә төзекләндергәннәр. Утыргычларын алыштыралар, дроннардан саклый торган шелтәр урнаштыралар. Начиная от Благодатного, вот соседние Ямаши. СВОдагы ир-егетләргә ярдәмгә барысы да теләп алына. Благодатный, Күрше Ямаш, югары уратма авылларыннан Шереметнекеләр соңгы арада шул кадәр кыйммәт кирәк-яраклар сатып ала, чатыр, дарулар юллыйлар. Эшчеләр бистәсе халкы пластик савыт саба, тәм-томнар җыя. Хәзер Благо төркемендә 200 волонтер эшли. Октябрьдән бирле хәрбиләргә ярдәм итәләр. Башта мишләр ясап җибәргәннәр, хәзер техник илтеп тапшыралар. Әле күптән түгел 2 мотоцикл озатканнар. Антидроновую решетку делаем на... Дроннарны саклый торган шелтәрне УАЗларның аерым бер төрләренә генә ясыйбыз. Ни гаҗәп, үлчәмнәре барысы да төп-төгәл туры килә икән. Бер кирәкмәгән җире булмавын ачыкладык. Хәрбиләргә ярдәм чаралары гомумән җиңел бара. Кайвакыт хәтта җирдә яткан кадак та бик кирәкле булып куя. Приветствую. Электроник. Артемий Волков. Очень приятно. Монысы Питрәштә булган хәл. 9 яшьлек Артемийның ярты ел буе көткән очрашуы. Ул кышын СВО зонасында булган якташына хат язып, хәрбине футбол уйнарга чакырган. Электроник шартлы исемле егет хатны укый һәм туган ягына кайтуга ук манежга юл ала. Меня просто вдохновила идея написать солдату письмо. Я хотел порадовать строй. На передовой. Безгә гуманитар йөк китергәч, мин анда Артемийның хатын эзли башладым. Йөзләгән тартма арасыннан табып алдым. Башта шаккаттым, аннары шатландым. Чөнки безгә өлкәннәр генә түгел, балалар да көч биреп тора һәм җиңү безгә ышана. Электроник СВО зонасында төрле тән җәрәхәтләре алган. Шуңа яшь волонтер белән футбол уйный алмады. Әмма малайга туп бүләк итте. Артемий инде күптәннән хәрбиләргә булыша. Окоп шәмнәре ясар өчен банкалар җыя икән. Ходил к соседям, ел сгущенку и собирал. Купил сгущенку. Артемий соңгы арада күп итеп куертылган сөт сорый башлады. Аннары капка, ишекләргә банкалар җыям дип игъланнар алып чыкты. Телефон номерында язып калдыра иде. Аларны үзе юа, аннары шулардан шәмнәр ясый. Артемий изге гамәлен киләчәктә дә дәвам итмәкче. Электроник аша ул хәрбиләргә шигъри сәлам дә юллады. Бьет супостата из новых засад. Выстрел неточный, следующую цель. Метр за метром берем цитадель. Рүзәл Шарипов, Яңа гасыр каналы.